Alhamdulillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, bugün 12-nче zor günahны алып китербез. Bu günah безнең кагыла инде җитәкчеләргә, кемнәр инде кешеләр белән идарә итә, кемнәрнең астында кешеләр эшли, күбрәк инде шуларга багышланган. Әмма ләкин инде монда күп дигәндә һәрберебездә керә инде, чөнки инде гадәттә иратлар инде алар астында кемнәре бар? Хатыннары бар, балалары бар. Һәм алар белән дә инде әзмә күпме инде идарә итә. Һәм менә бу хәдисләр дигәндә аятларда шулай ук аларга да кагыла. Чөнки менә бу да килә торган инде безнең инде аятларыбыз, хәдисләребез, безнең астыбызда инде безнең кешеләр бар икән, тәэмин итеп торабыз икән инде, шуларга карата инде җәбер, зулым кылу, гаделсез булу, һәм инде аларны ялганлау, рәнҗетү катгый тыелганның ассызыклы инде. Һәм менә бу мөселман кешесе дигәндә һәр вакытта да үз карамагында кешеләр була икән, берәр эштә диек җитәкче яки шул гаиләдә гаилә башлыгы икән, ул һәр вакытта да менә аның карамагындагы булган кешеләргә гадел булырга тиеш, аларны инде алдаламаска тиеш һәм рәнҗетергә тиеш түгел. Ни өчен соң менә монда инде ассызыклап әйтелә, менә бу җитәкчеләргә кемнәр астында кешеләр бар. Чөнки кеше кулында власть бар икән, хакимият бар икән, аңа кешене рәнҗетергә, кешене алдаларга, аңа зулымлык кылырга, гаделсезлек күрсәтергә җиңелрәк. Чөнки әйтик, мәсәлән, эштә берәр җитәкче ди, аңа алдалау, зулым кылу җиңелрәк ни өчен? Чөнки аның карамагында булган кешеләр аңа сүз әйтә алмый. Сүз әйтәләр икән, аны эштән куып чыгара яки хезмәт хакын түләме яки премиясын кисә һәм башка төрле җәзага тарталар. Аны күрә инде күп вакытта мондый кешеләр инде түзә, моның җәбер зулымына инде каршылык күрсәтми. Шуңа күрә дә менә монда ассызыклы инде Аллаһ Тәгалә Куръанда һәм инде Пәйгамбәрнең хәдисләрендә менә бу кешеләргә инде Аллаһтан куркырга, үз карамагында булган кешеләрне инде рәнҗетмәскә. Иң беренче инде безнең дәлилебез Шура сүрәсенең 42-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Иннама сабилу алаллазина yazlimuna an-nаса ва ябгуна фил арди бигайрил хакки улаика лахум азабун алим". Кешеләргә дә зулым итеп җир өстендә хаксыз явызлык кылучы залимнәргә дә каты газап булыр ди. Бу инде гомумән инде мөселманнарга кагыла инде, һәм кешелек дөньясына кешеләргә кем инде зулым итә икән һәм явызлык кыла икән, аларга бик каты газап булыр ди инде. Иң беренче җитәкчеләр дигәндә кемнәр астында кешеләр эшли, истә тотарга тиеш. Кемгә инде зулымлык кыла, явызлык кыла икән, аларны алдалый икән, Аллаһ Тәгаләнең каты газабы булачак инде. Һәм икенче Мәйдә сүрәсендә әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә: "Кану ла ятанахуна ан мункарин фаалуху лабиса ма кану яфалун". Алар да үзләре кыла торган бозык эшләрдән дә бер-берсен тыймадылар ди. Нинди яманлыктыр аларның эшләгән эшләре ди. Һәм кешеләр дә менә бу яманлыкларын да бер-берсен инде туктатырга, тыярга тиешләр ди. Әгәр дә белә икән кеше шушы зулымлык кыла, алдалый, ул насихатләргә тиеш, бер-берсен инде шушы яхшылыкта ярдәм итәргә тиеш инде. Һәм әгәр дә шулай эшләми икән ди, шушы яманлыклары аңа әйләнеп кайтачак ди. Һәм өченче дәлил булып тора Пәйгамбәр саллаллаһу хәдисе инде: "Куллукум ра'ин ва куллукум мас'улун ан рa'iyatihi" диде. Бу Бухари җыентында килә торган хәдис. Һәрберегез көтүче ди. Һәм һәрберегез үзегезнең көтүлеге өчен җаваплы ди. Нәрсә дигән сүз? Менә бу һәрбер кеше иратларга да кагыла инде. Кемнәр инде җитәкчелек икән, алар астында кеше бар икән, менә шушы кешеләргә сез җаваплы ди. Нәрсә дигән сүз? Әгәр дә инде аларны алдалыйсыз икән,
сүзегездә тормыйсыз икән, мәсәлән, хезмәт хакын шундый вакытта бирәм дип, ул билгеләнгән вакытта бирмисез икән, сез җаваплы буласыз, Аллаһ каршында җавап бирәсез. Һәм инде билгеләнгән хезмәт хакын түләмисез, яки аны киметеп түлисез, яки түләп бетермисез, һәм башка төрле юллар белән алдалыйсыз икән, сез җавапка тартылачаксыз. Аллаһ Тәгалә шушы ялганыгыз өчен, гаделсезлегегез өчен җавап бирәчәк сез. Һәм инде бу гаилә башлыкларына да кагыла. Әгәр дә инде ул бер баласына бер нәрсә алып бирде икән, һәм икенчесенә алып бирмәде икән, гаделлек күрсәтмәде, шулай ук Аллаһ каршында җавап бирәчәк. Яки анда кемнеңдер инде хатыннары күпте, бер хатынына берәр бүләк ясады, икенчесенә ясамый икән, бу шулай гаделсезлек. Чөнки нәрсә диде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям һәр берегез ди, көтүче һәм үз көтүләре өчен җавап бирә диде. Ягъни һәр берегез инде җитәкче дисәк була инде, һәм аның астында булган җитәкчелегендә булган кешеләр өчен җавап бирәсез диде. Күрә, нинди генә аларга карата мөнәсәбәт кылмыйк, без Аллаһ каршында алар өчен инде җаваплы. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Муслим җыентында килә торган сахих хәдистә, "Мен гашша фалейса минна" диде. Кемде алдалы икән ди, ул бездән түгел ди. Ягъни мусульманнардан түгел ди. Чөнки алдалау, ялганлау бу мусульманның сыйфаты түгел. Мусульман кешесе һәр вакытта да дөресен сөйләргә тиеш, һәм инде ул үзенә тугры булырга тиеш инде. Һәм менә бу гомумән инде бөтен мусульманнарга да кагыла, бигрәк тә инде кагыла нәрсәгә? Җитәкчеләргә. Чөнки күп вакытта кемнәр алдалый? Җитәкчеләр, начальниклар, менә бу инде хакимияләр инде. Чөнки нәрсә дидек? Аларга алдаларга җиңелрәк. Чөнки алар алдаласа да, гади генә кеше, гади генә эшче аларга берни зыян сала алмый. Ни өчен дидек? Чөнки аларда власть, һәм шушы властьлары белән алар инде кулланып алдалыйлар. Әмма ләкин нәрсә ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям алар бездән түгел диде. Һәм менә шушы кешеләр инде күбрәк зөлемлек кылалар, гаделсез булалар. Әмма ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кисәтте нәрсә диде? Бухари җыентында килгәндә, "Зулму зулуматун яумал кыяма" диде. Зөлемлек ди, кыямәт көнендә караңгылык белән кайтачак диде. Ягъни кыямәт көнендә инде бу караңгылыкта кайгы, хәсрәттә булачак. Һәм икенче бер хадисендә әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, "Айюма ра'ин гашша ра'иятиhi фахуа фин-нар". Һәм инде менә монда куркыта башлады, җәһәннәм белән, каты газап белән инде. Кайсы гына җитәкче ди, үз астында булган кешеләрне ди алдамасын ди, ул җәһәннәмдә булачак ди. Әгәр дә җитәкченең астында кешеләр бар икән, шуларны алдалый икән, шушы кешеләрне инде, аның ахыргы урыны җәһәннәм булачак ди. Аллаһ Тәгалә монда тәмук белән куркыта, Аллаһның каты газабы белән куркыта. Әгәр дә инде үзебезнең аста, безнең карамакта кешеләрне без алдалыйбыз икән. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Бухари җыентында килә торган хадисендә, "Ман истар'аһу Аллаһу ра'иятиhi thumma lam yuhibha binushin illa harramallahu алейһи аль-җанна" диде. Аллаһ Тәгалә ди, кемгә ди кешеләр белән җитәкчелекне бирде ди, һәм ул алар белән инде әгәр дә эшкерсез, гадел, ихлас булмады икән ди, бу кешегә Аллаһ Тәгалә ди җәннәтне харам кылды ди. Ягъни бу кешене инде нәрсә ди? Җәннәткә кертмәс ди. Һәм ахыргы урыны нәрсә? Җәһәннәм булачак ди инде. Һәм шулай Кудси хадисендә дә Муслим риваятендә килә, Пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә әйтә, "Эй кулларым ди, мин үземдә ди, сезнең арада да зулым итүне ди, тыйдым ди." Ягъни зулымлык, гомумән безнең ислам динендә ул тыелган. Кеше гадел булырга тиеш. Һәр кешегә үз хакын бирергә тиеш. Һәм нәрсә диде? Шулай булгач ди, бер-берегезгә зулым итмәгез ди. Менә монда Аллаһ Тәгалә инде әмер итә Кудси хадисендә зулым итмәскә. Һәм гомумән инде кешегә рәхимле булырга. Рәхимле, гадел, мәрхәмәтле булырга. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Бухари җыентында килә торган хадистә бер риваятта килә, "Ман ла ярхам, ла юрхам", икенче риваятта килә инде, "Ла ярхамуллаһ, ман ла юрхамин нас" ди. Кем ди кешеләргә карата мәрхәмәтле булмый икән ди,
аңа да Аллаһ Тәгалә рәхимле, мәрхәмәтле булмас ди. Аңа күрә менә бу үз астыбызда булган, безнең карамакта булган кешеләр, җитәкчеләр булсынмы инде, гаилә башлыклары булсынмы, менә шушы кешеләргә без мәрхәмәтле, рәхимле булырга тиешбез. Аларның хәленә керә белергә тиешбез. Аларның проблемаларына керә белергә тиешбез. Кешебездән килгәнчә ярдәм итәргә тиешбез. Аларны жәлләргә тиешбез. Һәм инде зөлмлек кылмыйча инде гаделлек белән генә эш итәргә тиешбез. Һәм шулай әгәр дә инде шушындый кеше гаделлек белән хөкем итә икән, гаделлек белән инде идарә итә икән, моны инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм диде, ничек итеп шатландыра? Әл-имаму адилу юзиллуху Аллаһу фи зиллиһи ди. Гадел җитәкчене ди, кыямәт көндә Аллаһ Тәгалә ди үзенең рәхмәтен алыр, ягъни үзенең инде күләгәсе астында булыр ди. Кыямәт көнендә инде. Кыямәт көнендә гадел җитәкчене дә Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен алачак. Һәм шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Муслим риваятында килә торган хадистә инде, шулай ук куркыта, 3 төрле кеше белән Аллаһ Тәгалә ахыр заманда ди, ягъни кыямәт көнендә инде сөйләшмәстә ди, алар ягына карамаста ди, һәм аларны гафу да итмәс ди, һәм аларга бик каты газап булыр ди инде. Без моны алганыйк, әмма ләкин тагын искә төшерәбез. Беренчесе нәрсә ди? Картлык көнендә дә ди, картайгачта ди, зина кылып йөрүче кеше ди. Һәм икенчесе ди, ялганга гадәтләнгән ди, җитәкче ди. Җитәкче, әмма ләкин һаман ялганны үзенең эшчеләрен, үз астында булган кешеләрен. Бу безгә дә кагыла инде, балабызга да әйтте икән, уенчык алып бирәбез дип. Ярый алып бирәм, ярый алып бирәм, ярый шунда алып барам. Әмма ләкин сүзебездә тормыйбыз икән, гел ялганлыйбыз икән, бу инде безгә дә кагыла. Һәм өченчесе инде тәкәббүр булган ярлы кеше диде инде. Бай кеше нәрсә дидек? Тәкәббүрләнә ала, чөнки байлыгы бар. Әмма ләкин факирның бер нәрсәсе юк, нәрсәңнән инде син тагын тәкәббүрләнәсең. Һәм Нәсәи риваятында килә торган хадис нәрсә диде? Аллаһ Тәгалә 4 төрле кешегә ачулы була ди. Шулай ук алганыйк, әмма ләкин монда безгә кирәкле дәлил бар. Беренчесе кемгә? Ант итеп алдалап сатучыга. Biz bunu indi alıp gittik. Şu an kurayın toktap durmayız. Hem ikincisi kimge Allah Teala aşılı bula, özü fakir bula tırıp da tekabürlenip yürüyüşüge. Şulayıp bunun turunda sileştik. Özü ılı yaşta bulsa da yalmışa zina kılıp yürüyen kişi değil. Hem indi dörtüncüsü ne bizge kilgen indi delil jabir zulüm kılışı jitekşige değil. Ne bizge kirekli delil Allah Teala aşığında bulaşaktı. Kim jitekçilik iteyken hem şu jitekçilik vaktinde zulümlük kılayken kişiye Allah Teala'nın indi aşığında bulaşaktı. Hem indi soňgy 12-nji delil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem innekum tahrusuna ala imara ve satakuna ninamatan yawmal qiyamati. Bu Buxari jintanda kile turgan hadis. Dürüstlükte de siz jitekçilikке umtulursuz dey. Yani mena bu vlastqa idara etüge umtulursuz dey. Hem bugungi kunda da qarasak kişi mena bu vlastqa umtular. Şulaymy? Aның jitekçilik itesi kile, aның начальник bulası kile, aның jitekçi bulası kile. Әмма ләкин нәрсә ди? Әмма ди кыямәт көнендә ди бу сезгә үкенеч булыр ди. Без яратабыз властьны, шулаймы? Идарә итәргә, кешеләр белән команда итәргә русча әйтсәк инде. Әмма ләкин кыямәт көнендә ди бу үкенеч булачак ди. Ни өчен? Чөнки инде кеше шушы властька килгәч инде үзенең көчен туя башлагач, ул алдалый башлый. Jabir zulüm kıla başlay. Çünkü bile onu bir nişlet almıyorlar bu gadi işçilerini. Hem şunun bilen şu zulümlüğü arkasında, adilsizliği arkasında, yalganı arkasında kıyamet gününde indi bu kişi indi ükinişte bulaşaktı. Şu kılgan amelleri arkasındadır. Ama lakin indi kim indi adil bula? Нәрсә дик? Аллаһның рәхмәтендә булачактыгы. Һәм шуңа күрә инде, әгәр дә инде менә кайсыларыбыз инде җитәкче икән, аның карамагында кешеләр бар икән, бу Аллаһ Тәаләдән куркып инде гадил булырга, ишкерсез булырга тиеш инде. Һәм
сакланырга тиеш инде кешеләрне алдалаудан, аларга җәбер зулым кылудан инде. Һәм һәр вакытта да менә шушы алган аятларны, хәдисләрне исләрендә тотырга тиешләр. Чөнки кайтачак урыны аның Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә каршында җавап бирәчәк. Аллаһның газабы бу дөньяның газабына караганда күп тапкырга артыграк, куркынычрак. Бу дөньяда ниндидер газап булса да, вакытлыча гына ул күпмедер дәвам иткәч бетәчәк, әмма ләкин инде мәңгелеккә кергәч инде, анда Аллаһның газабы мәңге булачак. Әгәр дә инде ул тәүбә кылып инде, чистарынып үлмәсә инде. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне пакласын, чистартсын, шушы төрле гөнаһлардан, zulmлык кылулардан инде. Аллаһ Тәгалә zulmлыкны яратмый, һәм безгә дә инде zulm кылучылардан булырга насыйп әйләмәсен. Һәм Аллаһ Субханаһу тәүфик хидayat берсен, гел, гадел булып инде, Аллаһ Тәгалә риза булган һәм яраткан инде гамәлләр эшләп яшәргә насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.